والسلام وفضل الجمعة على سيد الأيام كما جاء بالأخبار أن الجمعة سيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مسلمة إلى دار السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه بررة الكرام، خصوصا منهم على أبو بكر الصديق والعمر الفاروق وعثمان بن نورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله عليه أجمعين. أما بعد. Бу дөньяны юктан бар кылган Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә хәмде сәнәләребез булса иде. Соңгы пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә калебләребездән чыккан салават шәрифләребез булса иде. Бүген җомга көн килә, мөселман кардәшләрем, әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә әмер итә, Аллаһ юлында көрәшергә. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә Хаҗ сүрәсенең 78 нче аятында әйтә, Аллаһ юлында матур, гүзәл рәвештә көрәш алып барыгыз, ди. Һәм Аллаһ юлында көрәш алып баруның төрләре була. Шайтан белән, дошман белән һәм иң бөек, иң авыр булса, булган ул да булса үзенең нәфес белән көрәшү. Аллаһ исеменә үзенең нәфсе белән көрәшү, чөнки галимнәр әйткәнчә, кеше үзе нәфсе белән көрәш Аллаһ Тәгаләнең хәрамнардан тыелып, Аллаһ Тәгаләнең фарыз иткән әйберләрен эшләмичә, инде тышкы дошманына көче җитми. Инде теге иртәнге намазга тора алмаган кеше дошманга ничек көче җитер ди. Шуның өчен кеше һичшиксез иң беренче үзенең нәфесеннән башларга тиеш. Һәм моның турында Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үз хәдисендә әйтте, Чын муҗаһид, ягъни чын Аллаһ юлында көрәшүче ул үзенең нәфесе белән көрәшкән, Аллаһ Тәгаләнең итагатенә көрәшкән кеше, диде. Һәм чын муһаҗир, һиҗрәт кылучы, күчеп китүче, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм динен саклап, Мәккәдән Мәдинәгә күчеп киткәндә, аның белән бергә сәхабәләр үзләренең малларын, гаиләләрен калдырып, һиҗрәт кылдылар, күчеп киттеләр. Һәм моннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, чын мухаҗир кем хәрамнарны калдырып күчеп киткән кеше. Ягъни хәрам кылудан туктаган кеше. Ул чын мухаҗир, мухаҗир дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Икенче хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм дога кыла иде, Я Рабби, без Синнән, Сиңа сыгынабыз, Синнән ярдәм сорыйбыз нәрсәдә? Безнең нәфесебезнең ниеннән? Зөлем, ягъни начарлыктан һәм начар гамәлләрдән дип. Ягъни һичшиксез мусульман кеше үзенең нәфесен кулда тотарга тиеш. Һәм мөгаллимнәр әйтсә, кешеләр ике төркемгә бүленә. Кемдер үзенең нәфесен җибәреп, аның нәфесенә ияргән кеше. Ягъни нәфес нәрсә тели, шуны эшләп йөрүче. Икенчесе, кем киресенчә нәфесен кулга алып, аны белән идарә итүче кешеләр диде. Ягъни Аллаһ субхану ва тааля кешегә нәфес тә бирде, акыл да бирде. Хайваннарга нәфес бирде, акыл бирмәде. Һәм кем Аллаһ Субхану ва Тааля кешегә бирде акыл, нәфесен кулда тотыр өчен. Инде нәфесен тота алмый икән, ул хайван шикелле булачак. Һәм Аллаһ Субхану Коръәни Кәримдә әйтә, Кәл ән'ам, алар хайваннар, бәл адаллю мин, һәм дә алардан да начаррак дип әйтә. Ягъни без үзебезнең нәфесебезне тотырга тиешбез, контроль астында. Чөнки нәфес безне харамга чакыра. Ягъни харамны кылырга, ниндидер кеше хакын алырга. Шул ук вакытта Аллаһ Субхану ва Тааля киресенчә, харамнан тыя безне, кеше хакын сакларга дип куша. Нәфес безне чакыра саранлыкка. Без куркабыз таратырга малны, сәдака бирергә яратмыйбыз. Нәфес яратмый аны. Ләкин Аллаһ Субхану ва Тааля киресенчә әмер итә безгә кардәшләргә булышырга, сәдакасын, зәкятын түләргә. Аллаһ Субхану ва Тааля Тагабун сүрәсендә әйтә, Аллаһ Субхану ва Тааляны куркыгыз, мөмкин кадәр, кулдан килгәнчә Аллаһтан куркыгыз, тыңлагыз һәм итагать кылыгыз. Һәм сарыф итегез диде. Үзегезгә файда өчен диде. Ягъни сарыф итәбез, кыямәт көндә моның өчен әҗер алыр өчен. Һәм кем дә кем менә шул саранлыктан котылды икән, ул отты диде. Ул отучылардан диде Аллаһ Субхану ва Тааля. Ягъни нәфес безне харамга тарта һәм Ягъни Аллаһ Субхану ва Тааля икенче нәрсәне әмер итә. Шуның өчен инде без нәфесебез артына иярәбез икән, инде һичшиксез Аллаһ Тәгалә газабына дучар булабыз. Мисал өчен, шулай галимнәр әйтә, нәфес үзенә акча сарыф итергә жәлләми. Дистәләгән мең акча үзебезгә сарыф итәбез, ә кардәшебезгә берничә тиен генә бирәбез һәм аны да санап торабыз. Ягъни Баулыда эшләгәндә берни шуны бар. Мәчеткә ярдәм сорап, бер НГДУда эшләгән бер руководствода бер кеше мәчеткә 500 суммы 1000 бирде. Ул вакытта ул хайран шактый акча иде. Шунда шуның белән бергә эшләгән бер кеше әйтә, хәзрәт, аларның акчалары күп. Минем өчен ул 1000 күп иде ул вакытта. Ул әйтә, Менә ул шул бер меңне әле берничә ел сөйләячәк мәчеткә түләдем дип. Шул ук вакытта мин беләм, көндә картада 70 мең теге проиграть, оттырырга мөмкин. Һәм аның турында даже әйтеп тә тормый дип. Нәфес шуңа әйтә, без үзебезгә 100-200 мең акча сарыф итеп ял итәргә бара алабыз. Кардәшебезгә 500 бирсәк, күп дип уйлап торабыз. Ягъни бу нәфес артыннан иярсәк, һичшиксез Аллаһ Субхану ва Тааля юлыннан адашачакбыз. Умар ибн Хаттаб әйтте, әмер итте, нәсихәт итеп әйтте. Үзеңне хисап кыл, нәфсеңне хисап кыл, кыямәт көнендә сине Аллаһ Тәгалә хисап кылганча хәтле ди. Үзеңне гамәлләрегезне теге мизаннан үлчә, кыямәт көнендә гамәлләрең үлчәнгәнчә хәтле диде. Үзеңнән башлап, бүгенге көндә кыямәт көненә барганча хәтле. Һәм чөнки, һичшиксез, кем бүген көндә үзенең гамәлләрен хисап кылган, үзенең нәфсен хисап кылган кеше, кыямәт көнендә менә бу хисап җиңел булачак, диде. Шуның өчен бүген көндә үзеңнең нәфсеңне хисап кыла, хисап кыл һәм яхшы гамәлләр белән матурлан. Ягъни күбрәк гамәлләрен кыл. Һәм хисап җиңел булачак, диде. Чөнки Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйткәнчә, Хак сүрәсенең унсигезенче аятендә, Ул көнне Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә хозуры хозуры янында бер серең дә сер булып калмаячак. Ягъни бөтен кылган гөнаһларың ачыкланачак. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйткәнчә, бер мискаль яхшылык эшләсәң дә, аны күрәчәксең, бер мискаль начарлык кылсаң да, аны да күрәчәксең, диде. Шуның өчен Маймун ибн Махрам әйтте, Компаньон, бергә эшлибез бит бер кардәш белән. Аны хисап һичшиксез бер, бергә эшләгән кеше без бары хисаплап торабыз. Акчасын кайтардымы, бирдеме, күпме алды, күпме кайтарды, инде без аны күзәтеп торабыз. Һәм Маймун ибн Махрам әйтә, менә шул кардәшеңне хисап кылуга, хисап кылган шикелле, үзеңнең нәфесен тагын да күбрәк хисап кыл, ди. Ни өчен күпме гамәл, нәрсә өчен, нинди ниятең дип, болай хисап кылганча хәтле син тәкъва булмаячаксың. Инде тәкъва булырга телисең икән, үзеңнең нәфесеңне хисап кыл диде. Әл-Хасан шулай ук әйтте. Кем тели, кыямәт көне аның хисабы җиңел булсын өчен, бу дөньяда үзенең нәфесеннән сорасын диде. Шул ук вакытта кем үзенең нәфесеннән таләп итми икән, сорап тормый икән, ул кеше өчен кыямәт көнендә хисап авыр булачак. Шуның өчен никадәр кеше бу дөньяда үзенең нәфесе белән көрәшә икән, шулкадәр кыямәт көнендә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә янында җавап бирү җиңел булачак. Шуның өчен тырышырга тиешбез. Шулай ук бер галим Шәмсетдин Мухаммад ибн Әбу Бакр әйтте, Дә үзенең нәфсе белән көрәшү дүрт өлештән, дүрт адымнан, дүрт дәрәҗәдән тора, диде. Беренчесе, үзенең нәфес белән көрәшү Аллаһ Тәгаләнең динен өйрәнү юлында. Кешегә әйтәсең, менә намаз укырга кирәк, әле вакыт юк, теге ялкаулана нәфес. Шул вакытта үзенең нәфес белән көрәшү Аллаһ Тәгаләнең динен өйрәнү юлында, өйрәнү өчен. Динен өйрәнгәннән соң икенче адым, икенче дәрәҗә, ул да булса алган гыйлем белән гамәл кылу. Шулай ук үзеңнең нәфесе белән тырышырга тиешбез, көрәшергә тиешбез, ә бу алган гыйлем белән гамәл кылырга. Чөнки гыйлемнең файдасы юк гамәл булмаса. Өйрәндек икән, инде шуның белән гамәл. Бу харам икәнен аңлады икән, моннан тыелырга тиешбез. Моның фарыз икәнен аңлады икән, белде икән, моны эшләргә тиешбез. Һәм менә монда эшләр өчен үзебезнең нәфес белән без көрәшергә тиешбез. Өченче адым. Өйрәндек, үзебез эшли башладык икән, өченчесе кардәшләребезне өйрәтә башлыйбыз. Дингә чакырабыз, аңлатабыз. Бу шулай ук безнең өстебезгә йөкләнелгән бер йөк. Чөнки өйрәнәбез икән, без ул гыйлемне таратырга тиешбез. Һәм шул вакытта бар арабызда кардәшләребез намаз укый, динен белә, ну, икенче кешене өйрәткәнче теге хатасын ә мин итеп тормыйм әле. Теге ишетәсем килми, ялкауланамы ул, теге кешенең авыр сүзләрен ишетергә теләмиме? Шул вакытта үзенең нәфес белән без көрәшергә тиешбез һәм динебезне таратырга тиешбез. Хак сүзне әйтеп, кешене дингә чакырырга тиешбез. Белгән гыйлемне таратырга тиешбез. Һәм бу өченче адым. Һәм дүртенче, бу имамның сүзе буенча, ул менә шул кешене дингә өйрәткән вакытта без авыр сүз ишетәбез. Нидер сынаулар булырга мөмкин, ризасызлык булырга мөмкин. Менә шул авырлыкларга сабыр итү, бу шулай ук үзебезнең нәфесебезгә без тырышырга тиешбез. Инде шул вакытта кеше авыр сүз әйтсә дә безгә, бар өйрәтеп йөрмә әле. Без үзебез дә теге иманның бер зәгыйфьлеге, кеше безне төзәтә башласа, без бар өйрәтеп йөрмә әле дип җавап бирәбез. Менә шул вакытта, менә шул җавап биргән вакытта аның әйткән сүзгә сабыр итү, менә шул вакытта әйтсә дә сабыр итеп тору, менә шул да үзебезнең нәфсе белән тырышу. Менә мәшһүр бер вакыйга бик урынлы булмаса да, инде теге өйрәнү ягыннан, вәләкин нәфес белән теге җавап килгәндә, начар җавап килгәндә, ничек гүзәл итеп каршы алу мисалы. Гафу итмәсәм, дөрес дип беләм, Төркиядә бер кеше мәчеткәме, мәдрәсәгәме акча җыеп йөри. Шуннан сорап-сорап итеп, шунда бер кеше ала да кулына төкерә. Мә инде сиңа дип, сорап биргәч. Һәм бу кеше нәрсә диде, әй бар дип ала да сөртә дә кул әйтә, бу минем өчен булды, Аллаһ Тәгалә өчен бир ди. Бу төкерү минем өчен булды, ярар, рәхмәт. Һәм Аллаһ Тәгалә өчен бир, бу мәдрәсәне төзик дип. Һәм бу кеше менә шул җавапны күреп үзгәрә. Дингә кайтып, тәүбә кылып, мосылман була. Менә шул гүзәл итеп җавап бирү өчен. Һәм бу вакытта да менә шул үзенең нәфес белән көрәшеп, шунда теге каты итеп җавап бирү урынына матур итеп, гүзәл итеп җавап бирү аңа да көч кирәк. Моның турында да без уйларга, хисап кылырга тиешбез. Һәм һичшиксез, кеше тырышырга тиеш. Хәтта нәрсәдер безнең нәфесебезгә ошамаска мөмкин. Нәрсәдер ошарга мөмкин. Вәләкин акыллы кеше, хикмәтле кеше шул вакытта үзенең нәфесен кулга алып, ул әйберне эшләргә тиеш. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, дөреслектә сезгә нәрсәдер бәлки ошамыйдыр, вәләкин ул әйбердә сезгә хәерлесе бар. Шул ук вакытта сезгә нәрсәдер бер ошый, вәләкин ул әйбердә сезнең өчен зарар бар ди. Һәм хикмәт әһеле инде акыл белән йөртеп, Аллаһ Субхана ва Тәгалә китабы белән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм хәдисе белән инде ошаса да, нәфескә ошамаса да, инде шул әйберне эшләргә тырыша, чөнки аның аша Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә, мәгъфирәтенә ирешә ала. Шул ук вакытта, ә миңа ошамый әле, эшләмим әле дип, теге үзебезнең нәфесебезне артына иярәбез икән, Аллаһ Субхана ва Тәгалә ачуына, газабына дучар булырга мөмкинбез. Инде ахмак кеше һичшиксез үз нәфсе белән иярә һәм ахырда җәһәннәм әһеленнән булырга мөмкин. Аллаһ Субхана ва Тәгалә безне моннан сакласа иде. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһ ва атубу иләйһ.